Тормышта еш ишетергә туры килә шундый фикер. Минем үземә дә, сезгә дә һәм һәр кеше үз гомерендә әйтеп калганы юктыр. Ул инде әйбәт кеше, ләкин һәм китә алга таба инде берәр җитешмәгән ягы. Без килеп чыга, ниндидер бүтән сыйфатларны куябыз өстен. Ул актив булсын, ике телефон кулында булсын, йөгереп эшләсен, булдыклы ниндидер яктан булсын. Әйбәт кеше булмаса да ярый. Ә менә әйбәт кеше булса, ниндидер эш эшләмәсә, ул безгә ярамый. Ул безнең беренче урында түгел. Ләкин без игътибар белән карасак һәм дин күзлегеннән карасак, ничек килеп чыга, игътибар белән карасак. Начар кешенең гамәлләре һәрвакыт начар. Начар кеше әйбәт гамәл кылса да, аның барыбер кайсы сез карап торганда иртәсе ул аны төзәтеп куячак үз ягына. Дуңгыз пычракны һәрвакыт таба. Яратылган вакытта да шуны күтәрер. Яхшы кешенең гамәлләре зур булмаска мөмкин, ләкин алар һәрвакыт яхшы. Яхшы кеше начар гамәл кылмый. Ул безгә начар булып күренсә дә, бәлки. Ничек? Исә җитмәгән яклары булса да. Һәм безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормыш юлын карасак, иң күп вакытын ул нәрсәгә сарыф иткән? Әлбәттә, гыйбадәткә, ләкин калган вакытыннан күп вакытын күпме сарыф иткән? Ул сәхабәләр радиаллаһу анһум белән шөгыльләнгән, аларга тәрбия биргән. Һәм тәрбияне без шулай аңлыйбыз, үз күзлегебездән тотып, дорфалык, тотып сүгү, тотып өйрәтү. Ләкин ул алай өйрәткәнме? Аллаһ Тәгалә үзенең китабында Гыймран сүрәсенең 159 нчы аятында безгә җиткерә. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фәбима рахматин мин Аллаһи линта ләһум. Игътибар белән карасагыз, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән син булдың йомшак аларга карата. Бераз йомшаклык Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Ә без күп вакытта карыйбыз, йомшак кеше, булмаган кеше. Яхшы кеше, аларга без өстен карыйбыз. Ә бу Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә яхшы кешене күрәбез икән, без аңарга да бу кешене Аллаһ ярата. Аңарга үзенең рәхмәте белән йомшаклык биргән. Һәм хәдисләрдә без дә киләбез, йомшаклыкны бир, йомшаклык өчен биргәнне бер кешегә дә бүтән кешегә Аллаһ та бирми. Нинди генә көчле булсын, нинди генә куәтле, кырыс булсын, ә алар безгә киресенчә ошый. Хәдистә килә, йомшаклык өчен бирә, катгыйлык, көчле бүтән шундый сыйфатлар өчен биргән караганда күпкә күбрәк бирә. Ә без тормышта киресенчә, йомшак кеше, яхшы кеше безгә ничектер көтер, ярар. Ә менә дорфа, усал кеше булса, без аның артыннан йөгерәбез. Аңарга ошарга тырышабыз. Ул кушканны эшлибез. Урысча помыкаем дип әйтәбез, яхшы карамыйбыз яхшы кешегә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бу Коръәндә килә. Аллаһ Тәгалә ярата йомшаклыкны. Һәм бу аятта дәвам итә, әгәр дә син кат әгәр дә син катгый булсаң, дорфа булсаң һәм каты йөрәкле булсаң, алар синнән качырлар иде. Һәм син аларны кичер һәм сора Аллаһтан аларны гафу итүен. Һәм син алар белән киңәшләш үзеңнең эшләреңдә. Һәм бер карарга килгәч, бер Аллаһ тәвәккәл кыл. Аллаһ тәвәккәл кылучыларны ярата. Күрәсең, бу безнең тормышыбыз өчен иң мөһим аятларның берсе ул безнең өстәлдә язылган. Иң беренче без белгән йомшаклык Аллаһ тарафыннан яратылган. Аллаһтан рәхмәте белән бирелә торган гына сыфат. Тормышында очрыйбыз икән, шундый кешегә без күрергә тиеш, Аллаһ Тәгалә менә кемне ярата. Мин андыймы түгелме? Үзем дә шундый булырга тиеш хәзер. Һәм эш кушканда иң беренче без ниндидер договор иң карарга тиеш, яхшы кешеме юк, йомшак кешеме юкмы? Чөнки Аллаһ Тәгалә бу вакытта безне яратачак. Һәм күрәсең, нәрсә дә Аллаһ Тәгалә кешеләрне яраткан һәм ул белүче кеше кайсы вакытта синең белән бергә була һәм кайсы белән вакытта синең белән бергә булмый. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре син дорфа булсаң, катгый йөрәкле булсаң, алар синнән качырлар иде. Качкан кешегә тәрбия биреп булмый. Йомшак булу аркасында сәхабәләр Аллаһу омтылганнар. Безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи янында булырга, аңарга ошарга тырышканнар. Һәм шуның аркасында дин таралган бу дөньяда шулкадәр киң. Һәм бүгенге көндә дә ислам диненә килүчеләр, ислам дәүләтләре бүгенге көндә көчле түгел. Ләкин тартыла ислам диненә кеше йомшак ислам мөселманнарның йомшаклыклары өчен, күркәм холыклары өчен. Һәм күркәм холык дигәндә Бу сорау әхлаки, әдәби ниндидер сорау түгел, бу иман белән бәйле. Аллаһ Тәгалә кушкан, Аллаһ Тәгалә нәрсәндер өстен күрә, ә без аны өстен күрмибез. Безнең иманыбызда бик зур шик килеп чыга. Һәм Аллаһ Тәгалә бу аятта нәрсә әйтә? Кичерергә куша пәйгамбәребезгә, чөнки кичерү бик кыен. Пәйгамбәр Аллаһның әмерен үтәп, үзен тәрбияне шундый бүтән кешеләрне кичерү, ә безнең кичерәсе килми. Син гаепле, син әле йөрме минем янымда. Гафу итүне сорап. Һәм сорый Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләдән сора гафу итүен. Чөнки мөһим икенче кешене гафу итүен, ахирәт көнендә без Аллаһ Тәгалә каршына басканда, без бүтән кешеләргә карата кылган дөрес булмаган гамәлләребез өчен алардан сорарга тиеш башта. Ә калган сорауларда без Аллаһ Тәгаләдән ышанырга тиеш, ул безне кичерер дип. Һәм Аллаһ Тәгалә куша пәйгамбәребезгә киңәшләшергә. Киңәшләшү ул икенче кешене зурлау, хөрмәтләү һәм бергә эшләгәндә киңәшләшеп эшләү ул безнең дингә туры килә. Без бергә киңәшләшәбез икән, киңәшләшәбез икән, бүтән кешенегә мөмкинчелек бирәбез үзенең өлешен кертергә. Бәлки ул безгә караганда яхшырак бу эшне беләдер. Чөнки Коръәндә икенче җирдә генә белмәгәнне белгәннән сора дигән. Ә күп вакытта без үзебезне өстен беләбез дип киңәшләшүдән баш тартабыз. Һәм бу киңәшләшү икенче кешене зурлау да. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәдисендә килә, киңәшне сора, ышанычлы кешедән. Без сорыйбыз икән, без күрсәтәбез, без аңарга ышанабыз бу кешегә. Һәм инде аятның ахырында Аллаһ Тәгалә куша тәвәккәл кылырга, бер карарга килгәч, башта киңәшләшергә, сорарга, сорауны төрле яктан карарга, ә инде бер карарга килгәч, шикләнмәскә. Аллаһ Тәгалә тәвәккәл кылырга, Чөнки Аллаһ та тәвәккәл кылучыларны ярата. Һәм бу безнең өчен бик мөһим. Һәм яхшы кеше булырга да кеше безнең бүгенге көндә курка, уйлый, мин яхшы булсам, ыштансыз калам. Бөтен нәрсәне алып бетерерләр. Яхшы булсам, яхшы кеше бездә шундый булмаганрак кеше белән бәйләнешле күренә. Ләкин Аллаһ Тәгалә яхшы кешегә барыбер бирми калмый. Шуңа күрә тәвәккәл кылса, чын күңелдән, яхшы булып, йомшак булып, Аллаһ Тәгалә аңарга көтмәгән җиреннән бирәчәк. Аның мөмкинчелекләре чиксез. Бүтән кешеләргә караганда чиксез мөмкинчелекләр. Бәлки бер мизгелдә бирмәс, ләкин яхшы кеше Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә була һәм ул аның ярдәменнән калмый. Һәм бу турыда хәдистә нәрсә килә? Алар турында бик күп килә һәм бер шуларның берсен иман белән бәйле икәнен күрсәтер өчен китерәсе килә. Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, кем Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә иман китерә, яхшы сүз генә сөйләсен яисә тик торсын, тын торсын. Бу һәм алга таба кем Аллаһ Тәгаләгә иман китергән һәм кыямәт көненә иман китергән, күршесен хөрмәт итсен. Һәм кем Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә иман китергән, кунагын яхшы каршы алсын. Күрәсең, болар бөтенесен Аллаһ Аллаһтан илчесе саллаллаһу алейһи бәйли иман белән. Аллаһ Тәгаләгә иман китергән һәм кыямәт көненә иман китергән кеше начар булырга тиеш түгел. Әгәр дә ул начар икән, һәм начарлык белән яхшылыкның менә монда что такое хорошо, что такое плохо аңлатыла. Төп бер караганда болар безнең өчен бик җиңел кебек. Һәм без аны бик яратабыз кулланырга икенче яктан. Әгәр дә безгә карата начар сүз әйтсәләр, без әйтәбез, хәдисне укы. Әйтелгән бит, тик тын тор, я яхшы сүзләр. Күршебезгә әйтергә мөмкин, әйтмәсәк, эчтән генә уйлыйбыз. Мин бит аның күршесе, ник ул миңа яхшы мөнәсәбәттә? Хәдисне бирергә керәме укырга, хәдисне укысын да, миңа яхшы мөнәсәбәттә булсын. Кунаклар килсә, я кунакка барсак, киресенчә, без инде бу хәдисне истә чыгабыз. Ләкин безгә бик кыен үзебезгә куллансак. Үзебезгә кулланганда без һәрвакыт үзебезгә яклана табабыз. Мин аның турында начар сүз әйтмәс идем, ләкин ул бит минем турында нәрсәләрне әйтмәгән. Ул бит бик начар эшләде. Шуңа күрә инде без начар сүз сөйлибез дә, үзебезгә аклан табабыз. Күрше турында шулай. Мин әлбәттә аңарда аңарда бик яхшы мөнәсәбәттә булыр идем. Ләкин ул бит шундый, ул бит мондый, без аклану табабыз. Аклану табу бик җиңел. Эзләргә дә кирәк түгел. Шайтан безгә аны әзерләп куя, күзне ача. Алар һәрвакыт яхшылыкны күрү кыен. Һәм инде кунак килсә, без уйлыйбыз, әлбәттә, бүтән кунак килгән булса, ул шундый иманлы булса, шундый ак сакаллы, менә гел генә догада укыта торган, ашарга да чыкмый, көне буе гыйбадәттә, көне буе гыйбадәттә. Килде, исәнләшеп китте. Бик әйбәт кунак, анда миңа әлбәттә яхшы булыр иде. Ләкин ул андый түгел. Шуңа күрә аклану табу бик җиңел. Һәм гомумән, әйтәсе килә, әйтәм фикер, яхшылыкка үзеңне өндәү һәм башка кешеләрне яхшылыкка өндәү ул бик кыен. Һәм аның нәтиҗәсе дә күзгә күренмәскә мөмкин. Без уйларга мөмкин, яхшы булырга, менә мин сезгә әйтәм, сез өндәп карыйсыз, ә дөнья бит андый түгел. Әйтергә була, файдасы юк. Өндиләр, өндиләр, чыгып карыйсың, менә хәзер киттегез, җомга бетте, барасыз, төртеләсез, күрәчәксез, нинди кешеләр. Ә һәм үзебез дә ниндибез. Күрәчәкбез, а дөнья түгел. Ләкин без кул төшерергә тиеш түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә кемне ярата? Аллаһ Тәгалә ярата йомшак кешеләрне, яхшы булган кешеләрне генә, яхшы холыклы, яхшы кешеләрне генә ярата. Калганнарны яратмый. Без бүтән кешеләргә ошар өчен, аларга ярар өчен бу тормышка яшәр өчен яшәмибез. Без яшибез Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен һәм ул нинди сыйфатларны саны яхшы, шундый сыйфатларны үзебез үстерергә тиеш һәм бүтәннәрне без өндәргә тиеш. Бүгенге көндә тормыш ничектер бара. Бүген менә бу 22 ел без әле исән. Кешелек дөньясы бар. Һәм аның нигезе Шушы яхшылыкка өндәүчеләрнең булуы аркасында, күпмедер яхшы кешеләр булуы аркасында, әгәр дә өндәү булмаса, һәр кеше үзе яхшылыкка омтылмаса, өндәүчеләр, чакыручылар дин булмаса, дин гомумән кешене нәрсәгә өнди? Яхшы булырга өнди. Рамкаларда, ә рамкалар бүтән кешегә зарар китермәс өчен куелган. Һәм үз үзенә зарар китермәс өчен. Шул рамкалар аркасында гына бүгенге көндә дөнья бар. Анда начары да, яхшысы да яши ала. Әгәр дә шул өндәү булмаса, һәр кеше үз өстендә һәм бүтән кешеләрнең өндәү өстендә эшләмәсә, без бүген монда булмас идек. Яхшылар да, начарлар да. Һәм бу турыда мин китерәсе, кыска китерәсе килә бер инде тормыштан булган, элегрәк булган хикәя, хикәя түгел инде бу. Аны безне сөйләгән мөфти хәзрәтләре һәм безгә аны китерәсе килә, ул беркайчан да артык булмый, чөнки тормыштан да мисаллар кирәк. Зәйнулла хәзрәт Расулев үз вакытында ул инде күптән яшәгән, 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында. Ул вакыт ислам диненең татарларда алтын гасыры дип әйтергә кирәк. Иң киң таралган вакыты. Татарлар бик зур игътибар биргән дингә, үзләрен дингә туры китереп яшәргә омтылганнар. Һәм бер промышленник, мин әйтмим эшкуар һәм эшмәкәр, чөнки ислам динендә начар кушаматлар кушу тыелган, гомумән. Куып кына барса, бөтен кеше куыр иде, мәкәр кылып кына барса, бөтен, бөтен кеше булыр иде. Шуңа күрә бүтән сүз уйлап тапсалар, кулланылмый татарча ул сүзне. Әлегә промышленник, ул инде сабан ясаган промышленник, Чакырган һәм үзе барып алган инде, хөрмәт йөзеннән аны Казанга. Юл озын, Чиләбе өлкәсендә торган Зәйнулла Расулов, без беләбез хәзрәтләре. Юл озын һәм юл буенча алар дин буенча турыда сөйләшеп килгәннәр. Һәм промышленник сорый торган булган, сорый иң мөһим сорауларның берсе, әле әйткән шул сорауларга бәйле. Ул сораган, менә сез һәрвакыт дин, дин, Аллаһ Тәгаләгә ышанырга кирәк, мәдрәсәләр ачырга кирәк, кешеләрне укытырга кирәк, дингә чакырырга кирәк, мәчетләр ачырга кирәк дисез. Ә күпме ачылды инде? Ә халык бит һаман шундый, һаман алдый, һаман саран, һаман шундый. Нишләп соң алар күтәрелмиләр? Ни өчен кирәк дин? Зәйнулла хәзрәт Рәсүлов җавап бирмәгән, күпмедер барганнан соң алар тәрәзәдән күргәннәр. Бер малай утыра пычрак суда уйнап. Ул инде тыелган әйбер түгел, һәрберегез бәләкәй чакны искә төшерсәгез, малай кешесе созга кереп уйнарга ярата. Чөнки ул әле белми, пычрак белән нәрсә. Аны аңларга кирәк әле аңа күпмедер вакыт кирәк. Рәхәтләнеп пычраны уйнап ята. Һәм Зәйнулла хәзрәт Рәсүлев сорый, син сабын ясыйсың түгелме? Синең әтиләрең сабын ясады түгелме? Синең бабаларың да сабын ясадылар түгелме? Күрәсең инде, өч гасыр, өч буын. Ә бу малай һаман пычрак. Һәм инде промышленник аңлаган. Һәм без дә аңларга тиеш. Һәрвакыт үз-үзеннән генә барып чыкмый. Ләкин без тырышлык кылырга тиеш. Ул малай да кайчан да булса сабын алып алыр, кайчан да булса юыныр. Ләкин без бөтенесен бетерә алмыйбыз, ләкин бу эштә без тырышлык кылырга тиеш. Дөнья шундый. Без Аллаһның ярдәмчеләре булырга тиеш. Без Аллаһның ярдәмчеләре булып, динне тарату өстендә эшләргә, үзебезнең өстендә эшләргә. Һәм иң мөһиме, кем яхшы икән, без аларга хөрмәт белән карарга тиеш. Ким дигәндә, үзең булдыра алмаган икән, үзеңнең булмаганыңны үзеңнең әшәкелегеңне акларга түгел. Күрәбез икән икенче кешедә күркәм сыйфатларны. Аллаһ Тәгалә аны ничек ярата икән? Аллаһ Тәгалә аның аңа карата нинди рәхмәт, рәхмәтле, нинди сыйфатлар биргән? Сорарга тиеш Аллаһ Тәгалә, Я Раббым, миңа да шундый сыйфатлар бирде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен. Бу дөньяда яхшылык нәрсә икәнен аңларга, аның кадерен белергә, бүтән кешеләрдә бу сыйфатны күреп, үзебезгә шундый сыйфатларны булдыру өстендә эшләргә һәм Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, шул сыйфатларны үзебездә барлыкка китереп, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешерлек гамәлләр кылып яшәргә һәм инде ахирәткә күчкәч, аның иң зур бүләге булган җәннәтләргә ирешергә.